Mening atim Badreddin Garifulin 1895 yılını Tataristan Respublikasında Kamosчинск район Олы Харили авылында туган. 1921 yılını 3 kişi, аларның арасында берсе Шайхи Маннур, килгәннәр Сибиргә. Алар инде кыскача әйтеп китәм. Безнең әти гыйлем булган, укый белгән, яза белгән, арифметиканы белгән. Шул вакыт алар килгәннәр инде һәр вакытта Мәскәү төмәнгә килгән кешеләр үзләр тиеш булганнар автобиография язып бирергә. Һәрберсе. Күп кеше язып белмәгән, сораганнар, сез миңа язып бирмәсез микән? Сез миңа язып бирмәсез микән? Яза белгән кешеләр һәрбер шул килгәннәргә аларның сүзләре буенча автобиография төзеп биргәннәр. Чиратлашып. Безнең әти үзе язган, үз кызы белән үзе язган, и китереп тапшырган милицияга. Милиционер сорый: "Моны кем язды?" Үзем яздым. Сез яза беләсезме? Яза беләм. Тагын нәрсә беләсез? Укый беләм, куша беләм, бүлә беләм, марифетиканы беләм. Шундый кешеләр безгә кирәк. Сез безгә кирәк. И безнең әтине эшкә алганнар милицияга. И җибәргәннәр Вагай районы 9 авылга участковый милиционер итеп. Участковый милиционер. Ул анда күрә, Вагай районында күрә, нәрсә юк, мәктәпләр юк, наданлык. И ул оештырып китә бер нәрсә. Шул вакытлар өйләнә бер матур кызга, 9 авылында Махинур дигән кызга. Бу була инде 1923 ел. Өйләнә, аннары күрә, мәктәпләр юк, наданлык. И мәктәпләр оештыру белән шөгыльләнеп китә. 9 авылында мәктәп оештыра, аннары Карагай авылында, Казанка авылларында, күп җирләрдә шулай мәктәпләр ачып йөри безнең әтиебез. Инде 50 елларга хәтле менә 57 елда инде ул лаеклы ялга чыкты. Занкиев абый белән, Занкиев Якуб абый белән алар бер-берләрен белгәннәр, әлбәттә белгәннәр. Безнең әти инде шул Вагай, Табул районында күп эшләгән, Заф районы булып эшләгән ул үз вакытында. Шуның өчен аларның арасында элемтә булган, бер-берләренә хатлашу. Шуның өчен менә әгәр дә хәзер булса, хәзер укып китәргә мөмкин. Укыгыз әгәр. Менә бүген бик әйтәләр бит русча, дорога ложка к обеду дип. Шуның өчен менә мин тик кенә буш кул белән килмәдем. Мин күрсәтәсем килә. Безнең әтиебез мәгърифәтче. Безнең әтиебез үстергән менә безнең абыебыз Изел абый, кандидат исторических наук, апабыз Люцерпа Бадретдиновна Хабибуллина, ул атаклы язучы, нәрсә укытучы. Шуның өчен Якуб абый безгә бик якын кеше. Шуның өчен менә бу документка, бу мәгълүматка 40 ел килеп чыккан, булып чыга 40 ел. Хөрмәтле Бадретдин ага, сезне бөек юбилейгыз белән котларга рөхсәт итегез. Сез совет властен урнаштыру, аның казанышларын саклап калу өчен күп көч түккән кеше. Зур рәхмәт сезгә. Бәхетле яшәгез. Үстергән балаларыгыз белән дә горурланырга сезнең хакыгыз зур. Без Изел Бадретдинович белән аралашып яшәгән кешеләр. Бик акыллы егет ул. Азат хатын журналында Бибинур Сабированың сезнең гаилә турында язган очереген укып бик шатландым. Сезнең 9 авылында Шайхи Маннур белән бергә эшләп йөрүегез, 40 ел мәктәп директоры булуыгыз һәм сезнең эшне Люция Бадретдин кызы дәвам итүе сокландырды мине. Яңа ел белән сезне кадерле Бадретдин ага, сезгә сәламәтлек, бәхет телим. Якуб Занкиев, 25 декабрь 1985 ел. Шуның өчен нәрсә дип әйтәсем килә? Менә бу элемтә без ушбу аралашуны, ушбу хезмәтне, мәгърифәтне, татарлыкны үзебезнең яшьләребезгә киләсе буынга тапшырырга тиеш. Хәтта менә гадәр Шайхи Маннур белән минең әтием бергә килгәннәр, Шайхи Маннурның шигырьләрен әйтеп китәм.
Татарча да яхшы бел, русча да яхшы бел. Икесе дә безнең өчен иң кирәкле затлы тел. Тел кешене дус итә, бер-береңә беркетә. Бел балам син рус телен һәм онытма үз телен. Менә Шәйхи Маннур инде Казанга кайтып китте. 80нче еллар алар әти белән тоже менә шулай хатлар языштылар. Шуның өчен менә инде мине хәзер йөрәгем бик нәрсә әрни. Безнең әле күп урында син кем? Исемең кем? Не понимаю. А это кто? Это папа. Это кто? Это мама дип куялар. Шуның өчен без хәтта менә шуны белсәк яхшы. И туган тел, и матур тел, әткәмән кемнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иңлек бетел белән әнкәм бишектә көйләгән, аннары төннәр буе әткәм хикая сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Менә шушы татар гимны, бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның ошбу сүзләрен бөтен татар егетләре, кызлары белергә тиеш. Шуның өчен әле кызганычка без аны ул дәрәҗәгә җитмәдек. Тагы менә хәзер сезнең белән тагы күрешеп булырмы, булмасмы? Мин файдаланып каласым килә шу форсат белән. Путин әйтте, безнең президент быел бөек җиңү елының 80 еллыгы. Шуның өчен мин старт бирәм. Патриотик яктан шул бәйрәмгә кагышлы чаралар үткәрергә дип әйтте Путин. Шуның өчен безнең геройларыбыз күп. Муса Җәлил, менә аның башын чаптылар. Ул көрәште, ул тырышты, ул ватанын сатмады, ул язып калдырды, булай иттереп. Җырларым сез шатып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Siz үлсәгез, мин дә онытылырмын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Соңгы сүзем палач балтасына, башны тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Афәрин.